Башкортостан балы төбәк. Республикала шул исәптән безнең районда ла елдан-ел умартасылык менән шөгыльләнүчеләр саны арта. Халық атай-олатайлардан калган кәсептең бүген дә мөһим икәнлеген аңланы һәм шуны үстерүгә ныклап тотынды. Башкорт балы бүген бездә генә түгел, әсет илләрдә лә танылган брендка әйләнде. Хатта хәзер уның нигезендә бихисап продукция, косметик саралар итештерелә. Сығыштары мына Хәйбулла районының Ғали Әхмәт ауылынан булган Илбәковтар ғаиләһен районда гына түгел, тотыш республикала белмәгән кеше йөрәк. Ишмарат Илбәков Ҡурайыфта буларак таныу яулаһа, ҡыҙҙары Мәмдүҙә республиканың атҡаҙанған мәҙәниәт хеҙмәткәре буларак билдәле. Ә бынауларҙың ағаһы Ислам Илбәковты һәр кем оҫта умартасы буларак яҡшы белә. Умартасылыҡ тармағы, башҡорт балы, уның халҡыбыҙ тормошондағы әһәмиәте тураһында Ислам ағай ишетеп кенә белмәй. Бына инде 20 йыл дауамында ошо татлы шөғөл менән мауғау. Бер ай ярым ай айлык генә қақ машина инде бит мына. Әле икенсе алып тора бу мына. Быйылгын мына. Юка бала мына. Юка сәскәне алган. Бұл кәсіп Илбәковтар ғаиләһендә элек-электән буындан буынға күсә килә. Бала сақтан қорқа сығылып, бала шап үтһә лә, ниңәлер баштан уҡ ата-бабаларҙан ҡалған мирас шөғөлгә ылыҡмай Ислам ағай. Әрме хеҙмәтен тултырып ҡайтҡас, оҙаҡ ваҡыт колхозда водитель, һуңынан ауыл мәҙәниәт йортонда рәссам, итәксе лә булып эшләп ала. Хәҙер инде умартасылыҡ эше уның тормошоноң айырылғыһыҙ өлөшө. Мин башланым 90-сы йылларҙа. Колхоздар тарҡала башланы бит инде. Бер көнө клубта эшләгәндән вакытта кайдадыр бирге кабаланып машина менен кетерге турайын. Атай мархум менен атайга ул вакытта бир хикен өткөн ул. Мына Гадил улум менен уну бир 10 жашлык малай ишек алдындагы талга умарта көтөрүп маташаларын. Бүгүн корт жок бүгүн деп Айда мына да көтөрүп кете алдык астыктарга кабалана кабалана көтөрүштүн ишек алдындагы талга. Унут болду инде ул булмай анда көтөрөм инде. Шон августтун 2-ларында Бесән эшләнгәндә үзебезгә кайтып яунып торһам, күрше килен Исламага кортога да язды ди. Мәтен безнең корт юк та инде. Ана онда шаулап тора дигәс, тиге бер күз килеп инеп киткән ди. Күз ите кашка хатлым тора да шунда. Шунда огым куйган вакытта бер сөйләйләрдә шунда, шулай бала алганнар, балай бала алганнар ди. Мен дим уйлап утырдым, мен шунда корт килеп кунганлар инде. Мен караны һәм бер икрам барахана касылганнар да 23 градус суык уже декабрь башы бүтүндө торалар тегеләр. Ялларга алтырттым да. Нимен деп сөрәңдер? Сан каш сыктылар. Каш сыктылар да сагар алтырткайным. Көслү күнө корт болган экен баягы. Түшүп алып эйелеп жүгүрүп кеттилер. Осалмайлар балалар. Варатоз мандык тиге пораженный болган. Сан бактым, улайттым, улайттым. Лақытта эффективный дарулар маны варатозға. Но бедің құртларда да, атайдың құртларында шо варатоз бөттір дейінде, 70-ші селларда. Бипин құлландық шынан. Хәдір нық етіп, түгіні кетаптан, мән бізді әнің кетапларын оқиым дейді, техникумдан байғы пішлабасты ойынса, кетапларын оқыным, оқыным, оқыным. Бір құртты ұңға бөлдім, атводкалар яхан балай-балай. Ну, 4-ші елда менің қарып тұрып тұр. Рет-рет болып қана тізіп кеткен умарталар, тирек-қан оратып алған юкәлер. Бүгенге көндә Илбәковтар ғаиләһенең 150-нән ашу умартаһы бар. Умартасылы кешенең мәшәкәте итерлек. Шуңа күрә Ислам Илбәков кеүек тәҗрибәле умартасылар да һәрбер айга тирлек башкарасак эшләрне билдәләп куя. Быел кыш, мәсәлән, ул улы менән 60-ка якын яңа умарта, 3 меңләп рам эшләгән. Килгән мизгелдең үҙенсәлектәре хаҡында һөйләп, быйылғы йыл умартасылыҡ өсөн үтә лә яҡшы килде ти Исламға. Ҡоро килгән уҙған йылды хәтерләп. Бал ҡортының телен умартасы яҡшы белә. Ҡатын медик булып эшләйде. Тәгә карга киткән, нимәгә отчет менән. Без аны хәзер это апрель башына сагарабыз инде. Кортларың өсек, мәтәм һәйбәт сыкканнар. Ә шунан ди, мәтәм настроение юк алар. Настроениеләр юк. Тегеләр настроение юк сол. Нык сыктылар. Ну көслө кортлар, настроение сиктер, настроениеләр юк. Бая корылык булырын белгәннәр ди инде. Маядагында шу 120 корт инанда 120 күстән уны гына аярды. Шан көзгә табан настроениеләр күтәрелә башланды. Булар әһә ел һәйбәтләнә инде дип.
Мен Боранбай фалашлап берген, улым кайтпай, курттардын астрайны көтөрүлдү. Деген. Я тоже бик хайват сыктылар, 100% сыктылар. Ну, шеп ишлөгө байландылар инде. Нык ишлендер настроение мен шондо ябыштылар, дүйнө көтөргө тегилер. 15-нче майда биринчи курт айырды. Шулай да яхшы умартасынын насар йылы болмады халык айтымы. Хатта ябай болмаган былтыргы куру йылда да Илбековтер бир умартанан 30 килограммга якын бал алган. Айткандай, көңүл кинениси менен бир эттен Ислам агайдын бул шугулу гайда бюджетин толландырууга да туз үлүшүндүрөм. Табигат шарттары ыңгай келгенде йылына 3000га якын килограмм бал алалы. Эмегилинин умартасылык менен ныклап шугулануу шулай да ата-бабалардан келген мирас шугулга ынтылууга кайтып калат. Белки шугалар да өзүнүн яраткан өнөрүнө Ислам агай балдарын да туугандарын да ээлеп кеткен. Йол эленене турмуш иптеши Вазиме, кеси уулу Буранбай менен көздөгө алар. Энди эмне ей мезгили этип бал йолусу жакынлашса, түрлүү яктардан Илбековтердин улуу татуу кайлеси тууган Гали Ахмат аулуна агылат. Ну, мен умартасылык ишинде белеке сактан 8 жаштан өзүм мына умартасылыкта тәүде атай менен кушуп иштей баштадык инде. Мына Аллага шүгүр хазыр да биргелеп иштейбиз. Мына хазыр улакытта кирди умарталар биздин эдеген улуу хазыр инде умарталардын ханы ла байтак гана ушул биргелеп иштейбиз. Һәм нык итеп көмөклөп иштегенде гана сынапты жакшы оңушка һәм результаттарга өлгөшүргө болот. Умартасылык төү карашка ябай кесип көрүнө. Ысындай ал тутуш бир фән Илбековтер. Бүтүн ал кишине ныкышмалык, тәвекеллик һәм тырышлык көк сифаттарды талап итә. Бал курттарынын үзләре көк тырыш булганда гана өстәлгә хуш исле бал килеп утыра. Кырын ятып бал алып булмый дип башкорт халык әйтте менә бу хакта. Умартасылык мәнәле яңа гына шөгыльләнә башлаган тәүге елларында ошо тармак буенча махсус белем алган халык мәмдиге нык ярдәм итә исламайга. Курсулук ишинин үнселиктери менен да тәү башлап ул тааныштыра. Бүгүн инде 20 жылдан ашуу бал курттары менен иш иткен Ислам Илбековтун өзүнүн тажрыйбеси эле теоретик билими эле жетерлик. 70 миллион жылдар самага элек барлыкка келген бал курттары көп түрлү. Улар арасында Илбековтер туткан башкорт, ягъни бүрйөн курту бигирээк тәү диселиктен. Улар саф тукумлу, кабыкка садамлуу болууга балды көк ийүү менен айрылып тура. Бүрйөн балы өзүнүн сифаты менен да дан тутам. Халыкта сескеле, юке, керетле, хителе, каналы тип бөлүп бөлүтүлгөн балдар арасында башкорт юке балы бигирээк да пайдалан. Унун 3 тапкыр алтын, 1 тапкыр көмүш медалга ылайык болууна ушул хакта сүйлөйм. Чүнки бул бал ғажап катмарлык катышмалардан турат. Унун составында киши организми үчүн керек болгон 40 ашуун түр углевод, глюкоза, фруктоза, сахароза, тимер, бакыр һәм башкалар көп бик көп элементтер, түрлүү витаминдер бар. Бал элементтер балда үсемлектердин муттары аша топлана һәм башка төр алыктарга караганда бал исинде яхшыраак хаклана. Башкорт балында бик көп витаминдар бар инде. Төрлү-төрлү баллар була бит инде. Мына юка балы мына бүгүн алып отурабыз. Юка балы ул ыык дегенден, өткөргөндөн, укка оорударынан бик пайдалы. Ул бүйүрдөн, бауырдан, кан тамырдарын тазалай, йоклап киткенде йоклар алдынан бир стакан ялахууга бир балгалак бал алып, шуну болгап эсип ятсаң, бик тыныс, матур итеп йоклап кетерге мүмкүн. Гомумен ул балды Малахов передачасын көргөнүңүз бардыр бит инде. Малаховдун передачасында һәр бир неме бир бир түрлү шифалы бир әйбер эшләһә, бал гоша. Йомурткага да бал гоша, түрлү-түрлү нәмәләргә дә мына үзенсә дарып эшләй дә бал гоша. Бүтүн авырларга да аның файдалыгы бар. Тормуш дәрте сен менен яшәгән Ислам Илбеков гаилә тормышынан да уңган. Тормуш иптәше Вазима апай менен 2 ул һәм 1 кыз тәрбиялеп үстереп, бәхетле картатай өләсәй булып төлгергән улар. Oh.
Иманды да бай яша. Кайхиллардан килеган балтура. Балтур әлік хиңәлі хай бірілгенді әттеймін. Ай тұр әкәйігінәм. Қақылларың қамил қала хай Аяк кайларында курганда бар микан? Эй. Эй. Удалагына барган балгымырды. Удар Москва хайлала бахар микан? Эй. Удалагына барган балгы мәрде узар Москва хәйләләй баха. Ана ислам әйбенәте. Тәпәннәре баллы кымызы тәмле. Нисә икән хауганда яһе. Ана шулай. Хей. Хей. Күдләрен сегәле. Умартасылық өлкәне үстерү буенча һуңғы 10 йылда гына президенттың 3 указы, хөкүмәттең 3 карары һәм 4 буйрығы дөнья күрде. Республика итәкселеге бул тармакты үстерүгә теләүчеләргә төрле яклап ярдәм күрһәтә. Бүтәле үзебездән тора. Тәкъдимдәр бит булһа, барлык башлангычларыбыз хуплау таба бит депутаты калды бездә тәҗрибәле умартасы. Ысынлап та, уңгандарга юл ачык дигән хакыйкатьне күңелдә тотып, бу хөдәрнең хаклыгына инанаһың. Һөнәри байрамдары уңайыннан табышлы умартасылык өлкәндә шөгыльләнүсе барлык кешеләргә уңышлар юлдаш булуын һәм яңа-яңа продукция итештерүләрен теләргә генә кала. Гаиләләрнең табышын арттырғандар, арымай-талмай яңа үрләргә үрләһендәр һәм иң мөһиме үткәннәрнең бер вакытта ла хуш итле бал өдөлмәһен.